قال عليه الصلاة والسلام من حين يخرج أحدكم من منزله إلى مسجده فرجل تكتب له حسنة والأخرى تمحو سيئة. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, кеше өйдән мәчеткә чыккан вакыттан алып, бер адым өчен аңа әҗер-савап языла, ә икенче адым өчен аның гөнаһы кичерелә. Әгәр кеше өеннән мәчеткә бару нияте белән, ягъни кибеткә бару нияте белән түгел, ә мәчеткә бару нияте белән өеннән чыга икән, адымы, ягъни беренче адымы өчен языла аңа әҗер савап, ә икенче адым өчен аның бер гөнаһы кичерелә. Һәм менә исәпләп карагыз. Әгәр мәчет 500 метр булса дагын, 500 метр булса дагын, ничә адым һәм аңа ничә ничә аңа әҗер савап языла һәм күп аның гөнаһлары кичерелә.